Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Дөнья студиясендә бүген кунакта моңлы тавышлы, барыбызның да яраткан җырчысы, Татарстанның атказанган артисты, музыкант Закир Шахбан. Исәнмесез, Закир? Хәерле сәгатьтә, кадерле милләттәшләр, Дөнья студиясендә сезнең белән очрашуыма бик шатмын. Гомумән мин үземнең тамашачыларым белән кайда гына яшәсә дә үземнең милләттәшләрем белән, тамашачыларым белән очрашуга бик шатмын. Закир, әле бу Дөнья студиясендә безнең сезнең белән беренче тапкыр гына очрашу бит. Ләкин шулай булганга карамастан, без инде моңарчы беренче тапкыр сезнең белән тапшыруларда очрашкан, әңгәмәләр алып барган идек. Шуңа күрә мин бүгенге әңгәмәбезне сезнең иҗатыгызны даими карап, күзәтеп баручы кеше буларак, менә шундый сораудан башлыйм әле. Чагыштырмача соңгы 5 елны алсак, Закир Шахбанга бүген иҗат итү жайлырак, җиңелрәкме, әллә 5 ел элек идеме? 5 ел элек тә шул ук шартлар булды, бүген дә шул ук шартлар, ләкин бүген мөмкинлекләр күп. Никадәр конкуренция шартлары катлаулы булса да, артистлар саны күп булса да, эшләү кызык һәм ничек дип әйтим, рәхәт. Никадәр авыр булса да, барыбер эшлисе генә килеп тора. Чөнки минем төп максатым бит инде татар җыр сәнгатенә хезмәт итү, милләткә хезмәт итү. Шуңа күрә алга таба бары тик эшләргә. Ләкин бит күп кенә артистлар зарлана, бу очракта мин ниндидер бер зарлану сүзләр ишетергә теләгән идем. Димәк, сезнең өчен иҗат һәрвакыт иҗат булып кала. Зарланудан ни файда соң? Менә әгәр дә кемнеңдер ниндидер проблемалары бар икән, мәсәлән, халык концертларга йөрми дип зарланудан бер нинди файда юк. Чөнки яраткан тамашачысы һәрбер артистның бар. Минем дә андый тамашачыларым җитәрлек, теләсә кайсы төбәктә булуына карамастан. Инде Дөнья студиясе ул инде яңа шушы бинада, шушы конгресс каршында оешкан дибез. Ләкин Дөнья студиясе ул бар иде 20 ел элек тә мин хәтерлим. Беренче елларны Казанга килгәндә, иң беренче Дөнья студиясына мин Римзил Валиев чакырган иде. Менә конгресс белән без тыгыз элемтәдә, инде белгәнеңчә, ничә 20 елдан артык мин даими рәвештә ел сайын Бөтен дөнья татар конгрессы белән һәм мәдәният министрлыгы белән берлектә дәүләт программаларында катнаша киләм. Менә быел Алла бирсә федераль Сабантуй белгәнегезчә үтәчәк. Минем туган ягымда Новосибирск шәһәрендә, Новосибирск өлкәсе губернаторы ала быел 2019 елны безнең федераль Сабантуйны. Бу минем өчен бик зур шатлык. Әлбәттә, үземнең туган ягыма кайту мөмкинлеге менә шушы республикабыз сәнгать осталары делегациясе белән бергә кайтырга теләгем бик зур. Мин моның өчен булган мөмкинлекләрдән файдаланып үземне тәкъдим итәм. Алла бирсә, шушы сәнгать осталары делегациясе составына керермен дип өметләнәм. Амин. Инде туган як дигән сүз чыккачтын, бу урында мин сезгә шундый сорау биреп алыйм әле. Сез бит Бараба татары. Менә мин интернеттан Бараба татарларының җырлауларын, ничек сөйләшүләрен тыңлап карадым бит. Бик үзенчәлекле, бик кызык диалект, ләкин Закир Шахбанда шәхсән минем үземнең андый диалектның хәтта изендә сизгәнем юк. Бараба татарлары дигәннән бу сорауыгыз өчен бик зур рәхмәт, чөнки мин бу сорауны бик яратам. Бу сорауны миңа бирәләр гомумән бик сирәк журналистлар һәм тел белгечләре, этнографлар тарафыннан ишетергә мөмкин менә шушы Бараба татарлары дигән сүзне. Без Бараба татарлары, без 5000-гә якын соңгы 2002 елны халык санын исәпкә алу күрсәткечләре буенча без менә шушы 5000-гә якын зур татар милләтенең бер төркеме. Безнең тел чыннан да шактый зур аерылып тора. Әдәби Казан татарлары теленнән, әдәби телдән дип әйтергә кирәк. Ләкин ник минем сөйләм телендә бер нинди чагылышы юк дисәгез, мин бик яраттым татар телен. Кичкенәдән авылда үстем 8 яшькә хәтле, аннары белгәнегезчә махсус интернат мәктәптә белем алдым, тәрбияләндем. Ләкин татар мөхитендә мине тәрбияләде әнием. Ул мине менә мәшһүр җырчыларыбызның язмаларын тыңлатып, пластинкалардан спектакльләр тыңлыйдым. Әнием миңа Азат хатын журналлары, ул вакыт Азат хатын алалар иде, ул миңа укый иде. Мин аңламаган сүзләрнең мәгънәсен сорап, җыр сәнгате аша бигрәк тә татар телен үзләштерергә бик җайлы булды.
Дусларының туған яғы Қазанларға қайтмас идем Дусларының туған яғы Tağ başında taştı girmen Yaşı buğday tartam iken Yege düze partaymasam Dünya partayda iken Туган якка кайткачтан үзегезнең диалект белән сөйләшәсезме? Истә калганмы әле? Бер нинди проблемасыз мин күчәм үземнең диалектка. Һәм сирәк мирәк ычкындырга алсам да барыбер теге көлгән булалар, ишеткән белгән кешеләр инде карап барыбер Казан татарлары телендә сөйләшә дип инде теге тулысынча күчәм бер нинди проблемасыз. Мин хәтта менә минем Гөлүсә белгәнегезчә бит мишәр бит инде Аксубай якларына менә олы якларга кайтканда әби белән бабай янына кайтканда мин алар диалектына күчәм, Нижгар якларына кайтсам, Нижгарларча сөйләшәм. Пенза якларына кайтсам, аларча кыланып түгел инде менә ничектер менә тел шулай аларга ярарлык иттереп микән дисәң инде белмим. Ләкин минем ул бик әйбәт килеп чыга. Ул бит уртак тел табу өчен дә җиңел, шулай бит. Ясалма килеп чыкмый ул минем бик әйбәт килеп чыга. Шуңа күрә мин. Менә миллилек темасын дәвам итеп, Закир тагын шундый бер сорау бирим әле. Безнең артистлар арасында хәзер эстрадага кагылышлы бик күп бит инде тәнкыйть сүзләре бар. Һәм шул уңайдан хәтерем ялгышмаса, Илшат Вәлиев дигән җырчы бугай безнең татар эстрадасында миллилек, милли колорит җитми дигән фикерне ишеткән идем. Сез ничек уйлыйсыз? Чынлап та безнең эстрадага милли колорит кирәкме, яисә без бүтән юнәлештә барырга тиешме? Юк, милли колоритны без һичшиксез саклап калырга тиеш. Менә мин заман егетләре төркемендә эшләгән вакытта да безнең төп концепция заманча эшкәртеп, заманча яңгырашта тәкъдим итү җырларны, татар җырларын. Ләкин шул ук вакытта иң мөһим фактор ул милли колоритны саклап калу. Милли колорит ул безнең татарга гына хас булган моң дигән төшенчә без инде бер нинди телгә тәрҗемә ителми торган моң дигән төшенчә һәм безнең көйләребез хәзерге вакытта көйләребез пентатоникадан ераклаша башлады. Сәбәп нидә дип уйлыйсыз? Сәбәп бөтен нәрсә үзгәрә, тормыш үзгәрә, алга таба прогресс бара, ниндидер каядыр алга таба омтылу бара. Ләкин менә милли колоритны югалтырга кирәкми иде безгә. Безнең тыңласагыз, менә хәзерге заманча җырларның көйләре күбрәк урысчага гына түгел, Европа стандартларына тарту. Ул булсын иде Европа стандартларына тартылу яңгыраш буенча, менә аранжировка буенча дип әйтим. Ләкин милли колорит һичшиксез сакланып калырга тиеш. Менә сез бу юкка чыгып баручы милли колоритны үзегез ничек тотып калырга тырышасыз үз иҗатыгызда? Мин үз иҗатымда минем иҗатымда татар халык җырларына күп игътибар бирелә. Мин татар халык җырларын заманча эшкәртеп тәкъдим итәм беренчедән. Бу юнәлеш минем күптәннән бара инде, ләкин әйтергә кирәк, һәрбер җырчының, һәрбер артистның репертуарына татар халык җырларына өстенлек бирелә инде. Минем иҗатымда татар халык җырлары ике юнәлештә башкарыла. Беренчедән мин аларны заманча эшкәртеп тәкъдим итәм. Бу шушы җырларны мәңгеләштерү, шушы җырларны саклап калу максаты белән эшләнсә. Икенчедән, яшьләребезнең татар җыр сәнгатенә кызыксынуын арттырып булмас микән дигән максат белән эшләнә. Сыздырып гармон уйныйлар маласа авылында, сыздырып гармон уйныйлар маласа авылында. Йөрәгемә утлар яктың янам мин ялкынында, йөрәгемә утлар яктың янам мин ялкынында. Икенчедән, мин аларны баянга гына кушылып җырларга яратам. Минем кулымда баян, мин музыкант булгач, минем концертымда һичшиксез 4-5 җыр яңгырый баянга гына. Яшерен батырын түгел, шулай да баян белән генә без бүгенге яшьләрне эстрадага тарта алмыйбыз, бит аларга Элвин Грей кирәк һәм шундыйрак җырчылар. Шулай да менә яшьләргә дә охшарлык булган, яшьләрнең күңелендә җәлеп итә торган җырлар сайларга тырышканда, җиңелчә җырларны әйтик инде, халык җырлары түгел бу очракта. Сез нәрсәгә игътибар итәсез күбрәк?
Күн сайын диярлек, ай сайын яңа җырлар иҗат итә торган җырчы түгел, кызганычка каршы җырларның санын арттыру өчен генә. Мин бик таләпчән җырга. Әгәр дә миңа җырны бирделәр икән, мин аны күрмәскә дә мөмкин, андый очраклар да булды. Менә әйтик, бер композитор миңа җыр бирде, мин аны күрмәдем. Башка җырчы җырлады, ул җыр уңышка иреште. Эх, дип терсәк тешләгән чаклар булды. Менә хәзер мин яңа алым кулланырга булдым инде менә. Быел 27 ел сәхнәдә булсам да, быел гитара белән чыгарга булдым. Гитарада мин уйнаганымны тамашачым белми иде әле бүгенге көнгә кадәр. Бу тамашачыны җәлеп итүме? Әллә ниндидер бер шундый Эзләнү. Бу эзләнү чоры. Эзләнү чарасы дип әйтим. Ничек уйлыйсыз? Закир Шахбанны һәр вакыт гармун белән күрергә ияләшкән тамашачы өчен бу ничектер арзанрак булмас микән? Юк, гитара ул зауклы уен коралы. Мин бит баянга җырлый торган җырларны гитарага җырламам. Гитарага җырлана торган үзенә күрә стиль җырлар бар. Менә соңгы вакытта шундый җырларны башкарам. Нигенә булса да арада син минем иң соңгы сөюем, син минем иң соңгы мәхәббәт, иң соңгы януым көюем, син минем иң соңгы сөюем, җырлардан моңнардан яралган, тик сине яратыр идем мин. Тусам да бу җиргә яңадан, син минем иң соңгы сөюем, җырлардан моңнардан яралган, тик сине яратыр идем мин. Тусам да бу җиргә яңадан. Бүген сезнең иҗатыгызга тулысынча яшәргә ярдәм итүче кеше ул сезнең хатыныгыз Гөлүсә. Билгеле. Аны безнең тамашачылар, сезнең иҗатны яратучылар барсы да белә. Әйтегез әле, бәлки бу сорау тупасрак та яңгырар, әйме? Ләкин шулай да мин ул сорауны хатын-кыз буларак сезгә бирәсем килә. Закир Шахбан өчен Гөлүсә иң беренче чиратта ул хатынмы, әллә аның иҗатын яшәтүче һәм аңа иҗат дөньясында яшәргә мөмкинлек бирүче муза дип әйтикме, яисә менә шундый бер ярдәмчеме, кем дип әйтик? Ул мине өстерәп баручы дип әйтер идем. Чөнки мин уже әллә кайчан бөтен нәрсәдән туйган кеше, бизгән кеше, арыган кеше. Мин аны яшәрен батырын түгел. Гөлүсә булмаса, мин әллә кайчан төшенкелеккә бирелеп, бу эстрададан матур гына сабылашып китергә тиешле җырчы. Гафу үтенеп тамашачыдан, менә шулайрак. Гөлүсә мине өстерәп барганга күрә генә мин әзрәк селкенәм шикелле, никадәр булдыра алам. Ләкин шул ук вакытта халык күпмедер каядыр җыелса, халыкка хезмәт итү ул шундый рәхәт инде белсәң син. Менә ул алкышларны тыю, ул рәхмәт сүзләрен ишетү, ул әбиләрнең аркалардан кагулары, ул тамашачыларның үзенә булган мәхәббәтен белдергәннәре. Шуннан соң тагын стимул арта да, тагын яшисләр килә, тагын дәрт арта, тагын эшләргә. Гөлүсә мине ничек дип әйтим, ул мине әйдәп бара түгел, төртеп бара артымнан. Шуңа күрә мин аңа рәхмәтле. Инде Гөлүсәнең җырларына да тукталып үтик. Бик матур шигырьләр яза. Ул шигырьләргә бик матур җырлар барлыкка килде. Менә үзегез дә әле клипта да аның сүзләренә язылган җырны башкарасы бит. Ул сүзләрне, шигырьнең сүзләрен әлбәттә сез Гөлүсә язганнан соң иң беренче тыңлаучы. Иң беренче тыңлаучы мин. Иң беренче бәя бирүче кеше. Ләкин композитор музыка язганнан соң сез инде менә бу әзер җырны ничек кабул итәсез? Менә алар бөтенесе дә аның җырлары, менә мактанып әйтүем түгел, Гөлүсәм булганга гына дип әйтүем дә түгел. Аның җырлары бөтенесе уңышка иреште. Менә Айдар Тимербаев 3 җыр язды. Алар өчесе дә халык мәхәббәтен яулады. Фирзар Муртазин бер җыр язды. Ул да Айгөл Бариева башкаруында халык мәхәббәтен яулады. Мәгънәле сүзләр, тирән, истәлекле мәгънәле сүзләр, аңгыл мәхәббәт турында бөтен җырлар, ләкин төрле мәхәббәт. Мәсәлән, аның менә шушы Айгөл Бариева сүзләренә язылган җыры
жер йөзендә барлыгыңны белү җитә дип атала. Кемгә багышлангандыр ул җыр, миңа багышланмагандыр ул һичшиксез. Менә булсаң да син яннарымда, булмасаң да жер йөзендә барлыгыңны белү җитә. Ул бит кемнеңдер хисләре. Ул аңа үзенә шундый сорау бирделәр инде еш. Ничек шул кем образыннан язылды шул җыр дип. Кемдер ниндидер тарих сөйләгәндә, ул кеше образына кереп, кеше образыннан да иҗат итә ала. Син булсаң да янәшәм дә, булмасаң да үтә икән гомергәйләр барыбер үтә. Кай вакытта бик бәхетле булар өчен җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Кай вакытта бик бәхетле булар өчен җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Минем исемнән язылган шигырь дә бар. Мөмкин булса, мин ул шигырьне укып китәм. Рәхмәт итегез. Гомрем минем тоташ караңгылык. Алсуланып атмый таңнарым. Мин канәгать шушы язмышымнан. Тик шулай да сукрый җаннарым. Гомрем минем тоташ караңгылык, кояшым да батмый офыкта. Үткән гомрем өчен шатланам да, моңсуланам да мин кайчакта. Гомрем минем тоташ караңгылык, ә күңелемдә сүнмәс ут яна. Үзем китсәм, килер буыныма, истәлеккә миннән җыр кала. Зарлана бу диеп уйламагыз. Мискенләнү миңа хас түгел. Язмыш миңа бәхет бүләк иткән. Газабы да ләкин аз түгел. Караңгы төн каршы алган мине, аяк баскач шушы дөньяга. Якты нур һәм балкыш каршы алыр, бәлки мине теге дөньяда. Дип язган Гөлүсә Шахбан. Закир, беләсезме, менә мондый шигырьне, әйме, сез үзегез әйтәсез, минем хәләттән чыгып язды дип. Ләкин сезнең хәләттән чыгып, сезне аңлап шигырь язу өчен, ул хатын-кыз сезне бик яхшы белергә һәм бөтен күңеле аша сезнең бөтен барлыгыгызны кичереп яшәргә тиеш. Менә миңа калса, мондый хатын-кызны аңлавы бер яктан җиңел дә, икенче яктан авыр да. Менә Гөлүсәнең бит аның сезнең хәләтне аңлатып кына түгел, үз хәләтен аңлатып язган шигырьләре дә бар. Ниндидер күңел төшенкелеге белән язган шигырьләрне укыганда, ул сезгә әйме тәкъдим иткәндә, сез менә мин бу сорауны хатын-кыз буларак бирәм сезгә, әйме? Карале, бу шигырьне бу юкка гына язмагандыр бит. Мин нәрсәнедер ир кеше буларак эшләп бетермим бугай дигән ниндидер үкенү уйлары килмиме? Мин теләмим, мәсәлән, аның андый шигырьләр язуын, ләкин мин аңа син шундый шигырьләр язырга тиеш түгел дип әйтә алмыйм. Үземнең гаебемне танырга тырышам, мөмкин кадәр. Ләкин минем гаебем белән генә язылды микән ул җыр, ул шигырь дигән уйда бар бит, сорау турга мөмкин. Әйтәм бит, аннары ул бит үзенең образыннан түгел, ул кеше күңеленә кереп язырга мөмкин. Ир кеше буларак сез ничек уйлыйсыз? Хатын-кызны бәхетле итү өчен нәрсә кирәк? Бәхетле булыр өчен бер-береңне ихтирам итәргә кирәк. Монда аны хәтле ярату, мәхәббәтнең дә роле бәлки ул кадәр түгелдер. Чөнки мәхәббәт ул баштагы мәлдә генә була. Гомер буе аны сакларга тырышырга кирәк, ләкин бер-береңне ихтирам итәргә кирәк, хөрмәт итәргә кирәк. Миңа калса. Тагын бер сорау, монысы кызыгыз Алиса белән бәйле булыр. Яш кына психологлардан да ишеткән бар мондай фикерне, хәзер бит инде күп язалар тәрбия мәсьәләсендә дә. Кыз бала бәхетле булсын өчен һәм кыз бала үзенә бәхетле булсын өчен, тиң ярны тапсын өчен, иң беренче чиратта әти кеше кыз балага һәрвакыт ягымлы сүзләрне әйтеп торырга тиеш, аны мактарга тиеш, аны үсендерергә тиеш дип әйтәләр. Менә сез, Закир, бу вазифаны үти аласызмы? Булдырганча үтим шикелле, ләкин мин тулысынча үти алмыйм дип уйлыйм. Чөнки теге игътибар җитеп бетми Алисәгә минем тарафтан. Шулай да ягымлы сүзләрне кызганмыйсыздыр бит? Ягымлы сүзләрне кызганмыйм. Ләкин алар күбрәк булсын иде, ешрак кабатлансын иде, кыз бала бит инде барыбер. Амин, шулай булсын иде. Инде менә бу безне әкренләп әлеге сорауга җаваптан соң без тәрбия мәсьәләсенә әйләнеп кайтабыз, әйме? Сез ничек уйлыйсыз? Татар халкын, туган телне һәм гаиләдәге туган телгә мәхәббәтне, гореф-гадәтләрне саклау өчен нәрсә эшләргә кирәк? Гореф-гадәтләрне саклар өчен беренче гаиләдә традициялар сакланырга тиеш, миңа калса. Менә минем, мәсәлән, үземнең фикерем шулай. Гаилә нык булсын, гаилә татар гаиләсе булсын. Катнаш никахлар
Мөмкин кадәр мин әйтмим хәзер, мине бәлки кемдер гаепләргә мөмкин, ләкин катнаш никахлар булмаса, безнең милләт өчен әйбәтрәк булыр иде. Тел бары тик гаиләдә генә саклана, миңа калса. Менә безнең гаиләдә, мәсәлән, татар телендә генә сөйләштек. Һәрвакыт безнең Алисе татарча бик әйбәт сөйләшә. Әнисенең нишә диалектында сөйләшсә дә, татарча фикер йөртә, татарча сөйләшә ала. Шуңа күрә милләтебезнең киләчәге үзебезнең кулда. Бигрәк тә шушы интервьюда шуны әйтәсем килә, һәрбер татар кешесе үзенең татарлыгы белән горурланып яшәсен иде. Милли үзаң дигән әйберне үзебезнең балаларыбызда тәрбияләргә кирәк. Инде җырчы буларак, миңа калса үземнең вазифамны үтим. Мин җыр сәнгатен пропагандалау эше белән мәшгуль. Концертларым минем җыр дәресе шикелле бара. Мин һәрбер авторның исемен әйтеп барам, җырның тарихын сөйлим. Закир, ни өчен сез үзегезнең менә шундый сольный концертларыгызны дип әйтгәндә, иҗат концертларыгызны бик сирәк ясыйсыз. Ишләп Казанда концерт куймыйсың дигән мәгънәдә мин турыдан-туры шулай җавап бирәм. Безнең татар музыкаль индустриясендә кызганычка каршы менеджерлар юк диярлек, продюсерлар юк. Җырлау сәхнәдә, җырлар иҗат итеп сәхнәдә җырлау бер, концертлар оештырып, менә җырчының иҗатын пропагандалау эше белән, аның белән шөгыльләнергә тиеш икенче кеше миңа калса махсус менеджер я директор була ул, һәрбер җырчының булырга тиеш. Минем кызганычка каршы андый кешем булмады. Мин үземнең товарымны үзем тәкъдим иттем халыкка. Һәм бүгенге көндә Казанда концерт оештыру, ул мәсәлән билетларны кайдадыр концерт булачак залга биреп кенә, анда халык килеп билетларны сатып алачак дигән сүз түгел, шуңа күрә кайдыр йөрергә кирәк. Шулай да, Закир, бу очракта мин әйтер идем, сез бит чит җирләргә еш кына концертлар белән чыгып китәсез. Һәм үзегезнең иҗатыгызны тәкъдим итәсез. Читкә чыгып җырлау Казанда концерт оештыруга караганда күпкә катлаулырак? Мин читкә чыгып, мин хәтта беләсезме, шундый җирләргә барыр идем, барырга әзер. Татар артистының аяк басмаган җиренә беренче булып барырга әзермен. Андый җирләрдә җитәрлек. Бу безнең бөтен дөнья татар конгрессы аккаунтында булачак. Бу интервью шуңа күрә мин шуны әйтәсем килә. Минем Красноярск яклары бик кызыксындыра. Красноярск краенда безнең татар артисты булмаганына инде шактый күп, бик күп вакыт үткәндер дип әйтим. Анда очраклы гына бригадалар адашып кына килеп кергәләгән, үзебезнең милләттәшләребезне кайгыртырга тиеш. Без аларның рухи мәнфәгатьләрен җыр белән тәэмин итәргә тиеш. Күпме кеше булуына карамастан, анда 100 кеше киләме, 50 кеше киләме, кем әйтмешли. Менә ул Красноярск краенда кайчандыр безнең Татарстаннан киткән кешеләр шактый күп. Советлар Союзы вакытында киткән кешеләр. Алар сагыналар. Хәзер әлбәттә телевидение бар, интернет бар. Радиода да интернеттан тыңлап була, телевидение каналларында карап була. Ләкин ничек кенә булмасын, тере артист белән очрашу алар өчен бик зур шатлык миңа калса. Шуңа күрә мин һәрвакыт ачык хезмәттәшлеккә, әгәр дә менә интернет кулланучылар арасында да кемдеңдер күңелендә шундый фикер туа икән, без һәрвакыт ачык хезмәттәшлеккә, без агентлар белән эшләргә әзер. Ташлап китмәсин, калдырма мине, ялгызым. Бар бер кирәкми, яши алмыйм, мине бер үзем. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине, ялгызым. Бар бер кирәкми, яши алмыйм, мине бер үзем. Закир, без сезгә киләчәктә дә зур уңышлар теләп калабыз. Иҗат шишмәгез бер вакытта да саекмасын. Төшенкелеккә бирелмичә, матур җырлар иҗат итә. Әле киләчәктә сезнең Казандагы концертларыгызны, бик матур иҗат кичәләрегезне күреп, бергәләп, сөенеп, куанып яшәргә насыйп булсын. Бүгенге тапшыруга килүегез өчен, чын күңелдән әйткән фикерләрегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Гаяз Исхакый кайчандыр әйткән бит, милләтнең анасы әдәбият булса, атасы музыка. Шуңа күрә татар җыр сәнгате бер кайчанда бетмәсен, татар җыры яшәсен һәрбер татарның күңелендә. Җыр кешегә кирәк булды,
төрле вакытта сугышка киткәндә дә кеше җыр белән китте, шатлыклы мизгелләрдә дә җыр белән үтә кешенең күңеле үсә дип әйтергә кирәк, җырга мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә минем һәрвакыт теләгем җырдан аерылмасын татар күңеле дип, җыр булсын юлдашыгыз дип теләк телисе килә. Менә шушындый матур теләкләр белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән Дөнья студиясендә Энҗе Шәйхетдинова иде.